Хайбрахманова Инджи, 12 лет, Челябинская область, город Аша. Муса Джалиль на татарском. Муса Джалиль, ышанма. Сиңа миннен хәбәр китерсәләр, ул йығылган, арып дисәләр. Син ышанма, бәгырем, мондый сүзне дуслар әйтмәс. Якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган. Антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, алмаштырган илен дисәләр. Син ышанма, бәгырем, мондый сүзне дуслар әйтмәс. Мине сөйсәләр. Илдән китәм, илһам синең өчен. Автоматны асып аркама. Илемне һәм сине алмаштыргач, җирдә миңа ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса үлгән инде дисәләр. Син ышанма, бәгырем, мондый сүзне дуслар әйтмәс. Сине сөйсәләр. Туфрак күмәр тәнне, күмә алмас. Ялкынлы җир тулы күңелне. Үлем дип әйтеп буламы соң? Җиңеп үлгән мондый үлемене.